Бүгінгі шығарылышта біз сізні дөньяның түрлі пішмақларында яшәүші милләттәшләребез белән таныштырыбыз. Төркиядән башлыйбыз. Эскишәһир янында урнашкан Османие авылы турында күп кенә милләттәшләрнең ишеткәне бардыр. Бу авылга Оренбург өлкәсеннән күченеп килгән татарлар нигез салган. Әле берничә ел элек авылда тормыш сүлпәнәя барган булса, хәзер вәзгыять уңай якка үзгәрә. Османие авылына 1895 елда нигез салынган. Кайчандыр гөрләп яшәгән авылда бүген 45 йорт тора. Халыкның күбесе авылга җәйгә генә кайта. Бирдә елның җил айларында яшәп китә. Кышка күбесе янәшәдә генә урнашкан Эскишәһир шәһәренә китеп баралар. Надир Яфай авылда туып үскән кешеләрнең берсе. Мәктәпкә барганчык без төркчә дә белмидек. Мәктәптә өйрәндек төркчәне. Шулай ана телебез татарча булып калды. Надир әфәнденең тормыш иптәше төрек булса да, татар телен өйрәнгән. Кызы Камәр дә татарча яхшы сөйләшә. Ул инде 1 ел Казанда укый. Бер туган абыйсының туена, туган ягына кайткан. Мин бик нык сагынган идем туган авылымны. Туган авылым дип әйтә алмыйм, чөнки мин монда тумадым, ләкин һәр вакытта минем менә кешегә сорыйлар туган иле, туган як. Минем өчен туган як менә шушы авыл. Чөнки минем әтием монда туган үскән. Шуңа күрә минем өчен Төркиядә иң кадерле җир шушы Османие авылы дип уйлыйм. Без Османие авылына караңгы төшкәч барып җиттек. Авыл тып-тын. Берничә йортта ут яна. Күптән күрешмәгән авылдашлар хәл-әхвален белешеп, соңгы яңалыкларны җиткереп чәй. Фәрхәт Акташ 23 яшенә кадәр Османиядә яшәгән. Аннары хәрби хезмәткә чакырылган, 1995 елда Казан, Чаллы, Әлмәт якларында булып кайта. Туган ягының киләчәге өчен борчыла ул. Авылыбызның киләчәген мин бик әйбәт күрмим. Нигә? Менә татар теле әкертен югала башлады инде. Менә балаларыбыз, оныкларыбыз бик сөйләшми. Өйрәтергә тырышсак та, ниһәдер тырышсак та, инде менә дөнья тормышы шулай. Ырыттыра бара. Indi Türkçe başladık. Hazır min bazı kelimelerini Türkçe eğitim mesela bunda. Niye? Gittikçe Türkçe. Balalarımız çitlerde okuy. Çitlerge gite. Alarga Türk bilen iyilendiresin. Anın tuğan balası da Türkçe iğrene indi. Әмінә яш буын вәкиле булган Алкан да, Камәр дә башка фикердә тора. Хатыным татар булса, ары булыр. Татар киләчәгеннән өметлемен. Мин анда күрдем, әле Татарстанда телдә, милләттә юкка чыга дип мин уйламыйм. Хәзерге вакытта яшьләр бигрәк тә теге ничектер билгеләнә башладылар. Татар теле буенча татарлык, гореф гадәтләр, милләтне саклау буенча. Шуңа күрә мин татарның киләчәгенә әйбәт дип карыйм, әйбәт булачак дип карыйм. Авылның киләчәгенә килгәндә исә Османиянең мухтары, авыл башлыгын биредә мухтар диләр, Федаи Эрдоган сүзләренчә, кайчандыр авылдан шәһәргә киткән кешеләр пенсиягә чыгып, кире туган нигезгә әйләнеп кайта икән. İnşallah kayta başladılar, emekliler kayta başladı, iyi sala başladılar. Hani kaçsalar, şehirlerge köçüp gituvchiler kaçsa, biraz şeyimiz köbeyir. Рамазан әфәнде Җаек авылына чыгып китеп 35 ел Истанбулда яшәгән. 3 ир бала үстергән аксакал картлык көннәрен туган нигездә үткәрергә карар кыла. Безнең кебек менә авылга килә башладылар. Әкрен без монда öncülük ясадык, алданнарак biz килеп. Менә иләр ясала башлады. Иншаллах әйбәт булачак дип өмет итәбез. İndi bizler taralıştık. Авыл мухтары Федаи әфәнде йортында җыелган авылдашлар җыр суза. Идел Уралдан меңләгән чакрым ераклыкта татар җыры яңгырый. Османие хәзер инде үлеп бара торган татар авылы түгел. Читкә китү процессы туктады. Хәзер авылдашлар биредә яңа йортлар салып, әкренләп туган якларына кире кайта. Bir efli sonu özüme. Baldan tamganı tam çekip körenesin közüme. Baldan tamgan tal çıkıp körenesin gözüme.